алейкум, хөрмәтле дин кардәшләребез. Бүгеннән башлап безнең Нурла телевидениесендә яңа тапшыру эшли башлаячак. Без аның исемен Ислам нуры дип атарга булдык. Исеменнән күренгәнчә тапшыруыбыз дин турында. Без анда районыбызның дин әһелләрен, имам-хатибларын чакырып әңгәмәләр корырбыз. Әдәп, әхлак дәресләре, балалар өчен махсус дин һәм нәсихәт темасына багышланган чыгарылышлар әзерләрбез. Һәм инде бүгенге тапшыруыбызның тәүге кунагы Нурлат районы мөхтәсибе вазифаларын вакытлыча башкаручы Ире хәзрәт Сәйфуллин булыр. Ире хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ире хәзрәт, сез әлеге вазифада әле күптән түгел генә эшлисез, шулай бит? Шулай. Менә әйтегез әле, бүгенге көндә район мөхтәсибен нинди проблемалар борчый? Элхамдулиллахи раббил аламин ва салату ва саламу аля набiyina Muhammadin ва аля алихи ва сахбиhi ajma'in. Әйе, бүгенгесе көндә безне борчыган күп мәсьәләләр бар. Инде бүгенгесе чыгышыбызда, бүгенгесе сөйләшәчәк темабыз ул да булса, безнең Раббыбыз Аллаһ хакында булачак. Аллаһ Раббыбызга иман, Аллаһ Тәала Раббыбызны танып белү хакында булачак. Элхамдулиллах, бүгенгесе көндә нинди генә милләттәшебездән сорашсак та, син Аллаһ Тәаланы танысыңмы, Аллаһ Тәаланы беләсеңме, Аллаһ Тәаләгә ышанасыңмы дип сораган вакытта, әйе, мин Аллаһ Тәаләгә ышанам дияләр. Әлбәттә, элхамдулиллах, бу зур сүз, бу яхшы сүз. Әмма ләкин без Аллаһ телебез белән генә Аллаһ Тәалә ышанабыз дип чикләнеп калырга кирәкми. Әмма ләкин biz шушы кыска гына сүз белән Аллаһ Тәалә ышанабыз дип кенә чикләнеп калу кирәкми, канәгатьләнеп калу кирәкми. Бәлки Аллаһ Тәаләне күбрәк танып, белеп, өйрәнеп, без иманыбызны куәтләргә тиешбез һәм дә инде киләчәгебезне алып барырга тиеш булабыз. Аллаһ Тәаләне танып белү, Аллаһ Тәалә ышануны өйрәтә торган, ул Аллаһ Тәаләнең үзенең сүзе, үзенең китабы булган Коръан Кәрим аша һәм дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең кылган гамәлләре аша без Аллаһ Тәаләне танып белә алабыз. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хадисендә әйткән: "Таракту фикум амрайни лан тадиллу ма тамассактум бихима китабуллаһи ва суннати расулih" диде. Мин сезләргә ике нәрсә калдырамын. Берсе Аллаһның китабы Коръан Кәрим, икенчесе минем сөннәтем диде. Менә шушы ике нәрсәгә ябышсагыз, сез һич адашмассыз, тугры юлда булырсыз һәм дә Аллаһ Тәаләнең рәхмәтенә ирешәсез диде. Димәк, ике нәрсә, ул берсе Аллаһның китабы Коръан Кәрим һәм дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең кылган гамәлләре, әйткән сүзләре. Менә шушыларны өйрәнеп, без инде шуның белән гамәл кылсак, иншааллаһ, дөнья ахирәт Аллаһ Тәалә рәхмәтенә ирешәбез. Инде менә Аллаһ Тәаләне танып белүдә дә, Аллаһ Тәалә ышануга да, иманга килсәк тә, без менә шушы җавапларны табабыз инде Аллаһ Тәаләнең китабында, Коръан Кәримендә. Менә бигрәк тә безләргә күпләребезгә мәгълүм булган сүрә бар Коръан Кәримдә, ул да булса Ихлас сүрәсе. Аны безләргә күпләребезгә инде кичкенә вакытларыбызда ук әти-әниләребез, әби-бабаларыбыз өйрәттеләр. Менә шушы Ихлас сүрәсенә Кул ху Аллаһ сүрәсе дип тә әйтелә, икенче төрле әйткәндә, аның мәгънәсенә килсәк, карасак, Аллаһ Тәаләне тануга киләбез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһ Тәалә әйтә шушы Ихлас сүрәсендә: "Кул хуаллаһу ахад, Аллаһу самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаху куфуан ахад." Әйт син пәйгамбәр кешеләргә: ул Аллаһы бер. Ул Аллаһ Тәаләнең мөхтаҗлыгы юк. Ул Аллаһ Тәалә һич кемнән дә тумады һәм һич кемнән тудырмады һәм аның тиңдәше дә юк. Аллаһ Субханаһу ва Тәалә үлектән тере ясый. Терене үтерүче дә Аллаһ Тәалә. Менә 2-3 айдан соң безнең яз көне килеп җитәчәк. Яз мизгеле килеп җитәчәк. Һәм шунда без шаһидлар булачакбыз. Кышы буена үлек халендә булган агачларның, куакларның терелүләренә, табигатьнең янлануына без шаһидлар булачакбыз. Агачлар, куаклар яфрак ярып янга киләчәкләр. Һәм дә җир астында яшерелеп яткан ырлык бөртекләре җирдән сытып чыгып, төрле-төрле сүрәтләр алып,
Türlü matur suretler alıp jirine yelmendirecekler. Mine biz görebiz Allah Teala'nın işleri bu varsa da. Hem şu vakitte bizning bu dünya kilibimizin de, bizning kilibimizin misalı da mine şu şey ülikten teri bulubuz. Yani Allah Teala bizni barımızı da nutfa isimli bir tamçı sudan yuktan bar ilken. Biz öyle gidik, Allah Teala bizni tiriltti. Allah Teala mine şu şey kudret iyesi. Mine şulay Allah Teala'nı biz tanıyız. Hem şu vakitte mine başka yan yerlerinin dünya kirlilerini karasak da kışlarının yumurka salıp şu yumurkalarından bir kimde iseplemegen yan iyeleri, çıgulları elbette bunlar varsa misal Allah Teala'nın barlığına hem birliğine hem onun bütün nersege keçici tüyüne kudret iyesi bulduğuna misal otura. Mene şunun için de muhterem cemaat elhamdülillah biz bunlarını tanıyız, Allah Teala'nı tanıyıp biliriz hem de anlaşanıyız, iman kitürlerimiz mene şu yüzünün kitabı olan Kur'an-ı Kerim aşağı hem de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sözleri aşağı biz imanla kilebiz, Allah Teala'nı tanıp bilebiz. İndi mene bizning köplerimizning bugünkü kende kişilerimizde Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim yata varımızda da elbette o kişilerimiz bizemeseydi biz an gelecekte şu Kur'an-ı Kerim'ni okup öğrenip gamel kılırdı yolga bassak idi hem de şu Kur'an-ı Kerim'i öğrenip Allah Teala tanıp bilip bir yüzüne gıybet kılıp yaşayıp dünya ahirette Allah Rabbimizin rahmetine erişince hem de cennetlerine erişlerimiz Allah Teala her kaslarımıza nasip eyleseydi. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli tamaşaçılarımız, İslam Nuru Topşuru'nun tevgi çağrılışı şunun bilen oxirına yakınlaştı. Eğer de sizin İslam dinine bağışlı sorularınız olsa, bizge şolturatıp öz fikrinizi jetkire alasınız. Hazırga biz sizin bilen kileçi cümle kişine kadar sağ bulaşarız. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.